Исәнмесез, саумысыз, дуслар! Мин Назлы Гөлсөнгатова, сез шоу Без тапшыруын карыйсыз. 24 август. Бу датаны без беркайчан да онытмаячакбыз. Татар радиосына 20 яшь тулды. Без бүген кояш белән бергә аякта. Дуслар, сәгать 7 тулганда эфирга килгән идек. Менә шушы туры эфирлар марафон башлап җибәрдек һәм инде көн дәвамында Татар радиосының составы, аксакаллары, яңа алып баручылары белән таныштырдык. Ә хәзер бәйрәмне без террасада дәвам итәбез. Без сезне яратабыз! Дуслар, урамда көч җиткәне сизелә. Беренче чиратта, әлбәттә, пейзажлардан. Кешеләр дә әкренләп кенә кара киемнәргә күчә башлады. Һәм, әлбәттә, һава торышы. Бүген дә күрәсезме, нинди җилле көн. Ә менә радиода, телевидениедә яңа сезон башлана. Моңа кадәр күрелмәгән, ишетелмәгән яңа проектлар һәм, әлбәттә, вакыт белән сыналган тапшырулар. ТМТВ-ны карыйсыз икән, сез Балалы Солянканы беләсез. Һәм нәкъ тә менә әлеге хит-парадның йолдызлары хәзер сәхнәдә. Әйдәгез алар белән якыннан танышыйк. Миңа калса, безнең тамашачылар әлеге трионы хәтерлиләрдер әле балалы солянка премиясеннән. Ни өчен трио дим? Чөнки монда Салават Миннеханов та бар иде. Салават Миннехановны тиз генә шут-шут монда тандем калдырганнар, кызлар тандемы. Наилә, ничек сиңа бүгенге концерт ошадымы? Миңа бик ошады. Наилә, менә әйт әле, сине бит инде бик күп безнең нәни йолдызчыклар карыйлар, тамашачылар карыйлар. Менә үзеңне сәхнәдә иркен тотыр өчен синең нинди серләрең бар, нәрсәләр эшлисең? Әйе, әтәтә тәҗрибә. Тәҗрибә, димәк, барысы да эш белән эш белән килә. Гүзәлем, әйт әле, бүгенге чыгыш сиңа ошадымы? Әлбәттә, ошады. Э, искә төште, син әйтеп киттең, балалар премиясе. Э, дулкынландым, э, Наилә өчен дә дулкынландым, ләкин барысы да бик шәп килеп чыкты. Кыздырдык без синең белән, әйме, тырыштык, биедек. Премиядә теге зур команда белән номер куйган булсак, монсында без икәү генә Э, шушы сәхнәне тулыландырып, әйме матур күлмәкләр киеп, бер үк күлмәкләр әзерләп, молодцы. Э, мин Наилә белән чыннан да сокланам, мин аны Инстаграмнан карап торам. Ул ул хәтле конкурслар, ул хәтле образлар. Вообще син молодец һәм әти-әниләрең синең молодцы. Сезгә алга таба шулай уңышлар, зур-зур э, үрләргә менәргә язсын сиңа, Наилә. Кызлар бүген шундый икесе дә матур, беләсезме, менә шундый көзге палитрада ди, киенгәннәр дип әйтер идем. Алар елмаеп, менә шулай итеп рәхәт дип торалар. Әнә тегендә почмакта кырыйдан гына Салават карап тора һәм әле мин сезгә күрсәтәчәкмен. Бас, кызым, әпипә, син басмасаң, мин басам. Бас, кызым, әпипә, син басмасаң, мин басам. Синең баскан эзләреңә мин дә китереп басам. Синең баскан эзләреңә мин дә китереп басам. Нәрсә серләшәсез? Миңа да сөйләгез әле. Сөйләмибез әле, безгә болай да рәхәт. Әйе, бик Без менә утырабыз. Чәчкә белән сөйләшәбез. Э, мин аларга балалар буенча үземнең э, теләкләремне җиткерәм, фикеремне әйтәм, өйрәтәм. Ә нәрсәгә ул аңа? Нәрсәгә, нәрсәгә ди. Син сизәсең, Бал Сәләнк хит парадында балалар күбәйде. Мин бит үзем генә. Менә мин синең белән таныштырып китәсе килә. Минем хәзер Аллаһ боерса алыштыргысыз коллегам, э, балалар белән бергәләп эшләячәкбез. Шатланып, куанып әйтәм, ул Чәчкә. Әйе. Э, миңа шундый тәкъдим ясагач, мин э, озак уйламадым. Инде балалар белән эшләгән э, тәҗрибә булгач, бик теләп катнашырга булдым бу эшкә. Шуңа күрә күрешербез экраннарда. Да. Уңышлы булсын, дәвамлы булсын. ТМТВ телеканалында көтәбез. Ә ТМТВ телеканалын яратасызмы? Әйе, ТМТВ, без сине яратабыз! Дуслар, бүгенгә без бәйрәм программасы әзерләп куйдык. Әлбәттә инде җыр, бию, кунаклар, бүләкләр боларның барысы да булачак. Яхшы кәеф турында да онытмыйбыз. Яхшы кәеф бездән башлана. Илнар, син ничә ел хәзер Татар радиосында эшлисең? Алла бирса, декабрь аенда 4 ел була. Без инде алайса почти гаилә Татар радиосында, шулай бит? Ә менә гаиләдә серләр булмый, шуңа күрә әйт әле, күпме хезмәт хакы аласың? Ә мин аны бер тапкыр әйткән идем инде, шулай ук шоу-биз тапшыруында 3 фатирлык җитә дип. Хәзер инде Аллага шөкер, теге менә дискотекалар барлыкка килгәч, 5 фатирлык тула. Кайда бу? Бу Арчаның берәр авылындамы, берәр Мариның караңгы районындамы? Юк, Назлыгөл, менә безнең Казанның нәкъ үзәге бармы? Кремль. Нәкъ менә шушы Кремльгә карап торырлык иттереп, 5 фатирлык тия. Ну, дуслар, без аңладык, Эльнар кабаттан йокысыннан уянып бетмәгән, ниндидер алсу э, төшләрдә йөри. Эльнар, ә менә тагын әгәр дә шундый топ ачуны чыгарган диеп әйтим инде, менә еш бирелә торган сорауларны э, төзесәк, исемлек, менә кара. Беренчесе күпме хезмәт хакы аласың, икенчесе. Ә, икенчесе менә минем җен ачуларымны кайбер вакытта чыгара торган сорау. Эй, сез сорау да түгел инде күбрәк теге претензия дип әйтеп куйыйм инде урысчалатып. Сез бит инде анда ул язып куелган әйберне укып кына утырасыз, иптәшләр. Радио алып баручы Ул яза, э, үзенә бераз гына тормышын җиңеләйтер өчен, ләкин беркайчан да төгәл язган әйберне укымый. Алга таба тагын нәрсәләр бар? Миңа сәлам юлла әле. Әйе, менә шундый кешеләр бар, беләсезме? Мин туры эфирда утырам, мәсәлән, менә минем хотлайн тапшыру бара, и телефон тотына шалтыратырга. Менә ишетәләр минем тавышны эфирда икәнен, ниме? Ләкин барыбер шалтыраталар. Җеннәрем чыгып бетә менә шундый очракларда, трубкаларны куеп, ыргытып, ватсапларга язып, талашып, сугышып, ләкин барыбер Дуслар булгач ничек инде сәламнәрне, сәламнәрен җиткерәсең. Ну без хәзер атна саен телефонның кем ватканын аңладык. Илнар, ә өйдә булганда, җен ачуың чыкканда сине ничек тынычландырырга була? Мин гомумән бик тиз э, кыза торган һәм бик тиз суына торган кеше, ләкин шунысын әйтә алам, төгәл эштән кайткач мин беркем белән дә сөйләшмим. Менә арып талып кайтам тавыштан, җырдан дигәндәй, э, сөйләм теленнән мин кайтам, э, бер тын тавышым чыкмый минем, ашыйм, эчәм, ятам. Булды. Синең әти-әниеңнән дә бәхетле кеше юк икән, Илнар. Сөбханалла. Исәнмесез. Исәнмесез. Татар радиосының бүген туган көне, юбилей. Әйдәгез әле радионы бергәләшеп котлыйк. Әйдәгез. Татар радиосына иң беренчедән бик зур уңышлар телим. Сезгә, диджейларга тагы да зурлар, зур-зур үрләр яуларга. Шул тагы да Татар радиосы үссен. Зур рәхмәт. Татар радиосына уңышлар телибез. Һәрвакыт шулай настроениеләрне күтәреп яшәсен иде. Сезнең әйтер сүзләрегез бармы? Мин хатынның сүзләренә кушылам дип әйтә ул. Без дә кушылабыз. Сез кайсы яклардан буласыз? Балтач ягыннан. Балтачның үзеннәнме? Әйе. Ә, беләсезме, Балтачта безне тыңлаучылар, караучылар бик күп. Һәм миңа калса, сезнең дә мөгаен Татар радиосын туган көне белән котлыйсыгыз киләдер. Нинди теләкләрегез бар? Ә, алга таба да уңышлар инде эшегездә сезгә. Ә, тагы бер күп еллар тамашачыларыгыз артып торсын. Теләкләр шул. Әйтегез әле, сез Татар радиосын ничәнче елдан бирле тыңлыйсыз? Чыкканнан бирледер. Ә кайчан чыктык без? 20 ел бугай. Шулаймы? Ә хәзер бу якка борылабыз. Сез кайлардан килдегез? Казаннан. Сез Казанның үзеннән, әйеме? Татар радиосының туган көне, юбилей. Сез бергәме? Сез ник шулай ерак торасыз? Якынрак килегез, шундый салкын. Әйдәгез, менә болайрак басабыз. Шундый салкын бүген көзге кичтә. Әйдәгез, Татар радиосын туган көне белән котлыйк әле. Нинди теләкләрегез бар? Шундый матур радио булып калырга, гел дә кешенең кәефен күтәрергә, тагын да матур еллар эшләргә. Зур рәхмәт. Татар радиосының туган көне озын булсын, озын гомерле. Алып баручылар бик әйбәт, шундый ук яшь башкаручылар булсын. Илназ. Ләлә. Сез Татар радиосын ничәнче елдан бирле тыңлыйсыз? Так, давай син җавап бир. Кечкенә чактан, наверное, инде. Ну, сезгә ничә яшь хәзер? Кечкенә чак кайчан иде ул? Моннан 5 ел элекме, 10 ел элекме? 10 ел элек. Ну, мин антык. Ну, сез кушыласыз, әйеме? Татар радиосының 20 еллык туган көне, юбилей. Карагыз, яңгыр ява башлады. Татарлар да яңгырны һәрвакытта да яхшыга юрыйлар. Һәм без, әйдәгез, сезнең белән хәзер котлыйк әле Татар радиосын туган көне белән. Әйдәгез, Татар радиосы туган көнегез белән котлыйм. Исәнлек, саулык, бәхет. Тагын да киләсе юбилейларыгызда бергә монда бәйрәм итәргә язсын. Шоу без тапшыруның спонсоры Смотри клиникасы, Сатранс компанияләр төркеме, Строим дом мечты компаниясе. Бүген э, Татар радиосының туган көненең махсус кунакларының берсе Илшат Сафин. Илшат, сәлам, ничек хәлләр? Әйбәт, Аллага шөкер, сезнең хәлләрегез ничек? Безнеке дә бик яхшы. Илшат, син бит әле яшь егет. Менә әйт әле, үзеңнең 20 яшьлек туган көнең ничек билгеләп үттең? Мин үземнең 20 яшьлек туган көнемне бөтен туганнарны җыеп, барлык дусларны җыеп, кафе снимать итеп, кафеда зурлап, җырлап, биеп үткәреп җибәрдек. Әйт әле алайса, нишләп без синең туган көнеңдә булмадык, ә син безнекенә килдең? Мин чакырганга күрә киләм. Без дә чакырган җиргә киләбез, ләкин син безне чакырмадың. Менә шулай булып чыкты. Э, Илшат, бүген без радио турында сөйләшәбез. Әйт әле, э, синең э, дусларыңа әйткәнең бармы? Минем өчен тавыш бирегез, минем өчен комментарийлар язып калдырыгыз, минем җырларымны сорагыз дип. Менә Назгөл дөресен әйткәндә, минем андый бергә бер дә теге бик яратып бетермим, бик хупламыйм. Тамашачы яратса сине өчен ярата, җырларыңны тыңлый, кирәк аны тавышын бирә. Ә мин андый белән кешедән сорап, бер дә сорап йөргәнем юк. Яра, дусларыңа сорамыйсың, танышларыңа сорамыйсың, ә алып баручыларга әйткәнең бармы? Менә минем җырым турында күбрәк сөйлә әле, менә минем турында сөйлә әле, әйдә бераз реклама ясыйк диеп. Менә асын әйткәнем бар. Чөнки миңа әйткәне бар. Шаяртам, шаяртам. Илшат, соңгы арада син бик актив рәвештә иҗат итә башладың. Бу әлбәттә шатландыра. Әйт әле, синең менә алдагы ярты елга планнарың ниндиерәк? Инде минем алдагы планнар бик күп мәгънәле, эчтәлекле җырлар яздыру. Төрле-төрле авылларда, районнарда инде үземнең концерт программаны бик мәгънәле программа белән халыкны сөендерергә дип торам. Ә сиңа әйткәннәре юкмы? Илшат, син бит әле шундый яшь егет, ләкин син шуның кадәрле авыр, кайвакыт хәтта ки фәлсәфи җырлар җырлыйсың ди. Андый сүзләр әйткәннәр юк. Инде әлбәттә, яшь булуыңа карамастан, бик мәгънәле җырлар җырлыйсың дип минем күңелемне сөендергәннәре бар. Бик яхшы, без синнән шулай ук бүген сәхнәдә матур җырлар көтеп калабыз. Ә хәзер әйдә радионы туган көне белән котлыйк әле. Әлбәттә, инде мин ихлас күңелдән, чын йөрәктән котлап үтәм. Татар радиосының 20 яшьлек туган көне белән һәрвакытта инде шулай бер дулкында булыйк, бергә яшик, аралашып яшик. Татар радиосы алга. Без бүген бергә. Ә хәзер синнән бер бию. Әйдә. Хәрәкәт нишлисең син анда? Yanımda гомергә, син минем сөйгәнем. Дуслар, гел бездә генә бәйрәм булмас. Менә Ришат э, Фазлыәхмәтовның да чын күңелдән яңа статусы белән котлыйсы килә. Рәхмәт яусын. Ришат, өйләнгәннән соң тормышың менә кинәт кенә үзгәреп куйдымы? Тормыш 90 градуска үзгәрде, Аллага шөкер. Мәсәлән? Тәртипләндем хәзер, э, бүтән кызларга карамыйм. Э, хәзер Кызлар күрсәм, гомумән, урап узам. Шаярам, дуслар, мин бүтән кызларга караганда булмады, Аллага шөкер. Э, хатынымны яратам, менә шул. Ә менә кара, сезнең хәзер бит инде уртак өй мәшәкатьләре, урысча итеп әйткәндә, быт. Менә сез аларны ни рәвешле бүләсез? Кем нәрсә өчен җаваплы? Мин баш, хатын муен. Юк, бу аңлашыла. Кем идән себерә, кем табак савыт юа, кем ашарга пешерә? Әлбәттә, хатын. Бөтенесе хатында. Хатында, хатын өстендә. Менә менә мине менә шулай матур итеп киендерүче дә хатын, менә шулай иттереп матур җырларны сайлаучы да хатын. Э, Ришат, алайса сорау, син нәрсә генә эшлисең гомумән? Минем җырлауга гына, җырла, теге җырларга гына кала. Син чыгасың да җырлыйсың, бетте. Әйе, эшем шул минем. Без синең өчен бик тә шатбыз, ә менә тормыш иптәшең өчен белмим. Моны уйларга кирәк. Шаяртабыз. Тормыш иптәшенә түзем, түземлек, э, ул артист э, кеше белән яшәү үзе бер э, үзе бер сынау. Үзе бер сынау. Он, артист хатынына чыннан да зур медаль бирә кирәк. Мин синең белән тулаем килешәм. Без синең өчен, Ришат, чын күңелдән бик тә шатбыз. Алла боерса, сезнең шушы гаилә нигезегез ныклы булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Алланың рәхмәте яусын. Ә булачакмы алга таба сезнең ниндидер, бәлкем, туй дигән планнар, ниндидер шундый э, Барлык мәгълүматларны күзәтеп бардылар тамашачылар. Э, без инде Алла бирсә, э, менә теге безнең бит интернет челтәрләре бар, шул интернет челтәрләргә куярбыз Алла бирсә. Шуннан күрерләр барсын да, әйе. Ә Бүген бит инде Татар радиосының туган көне, 20 яшьлек юбилее һәм син безнең махсус кунаклар арасында. Ришат, синең әйтер сүзләрең, теләкләрең мөгаен бардыр. Менә мин Татар радиосының тугры дусты буларак, чын күңелдән инде ничә ел дәверендә бергә эшләп киләбез. Аллага шөкер, э, мин инде рәхмәт кенә әйтәсем килә Татар радиосына. Чыннан да әле үзенең эшен, э, үзенең э, радиосын, дип әйтик, Татар радиосы име, дәвам итсә ие. Тагы да безнең матур җырларыбызны Татар радиосын тыңлаган тамашачылар безнең җырларыбызны Татар радиосы аша ишетсеннәр иде дигән теләктә каласым килә. Чыннан да барлык тамашачыларга, кемнәр хөрмәт итә мине, кемнәр иҗатымны хөрмәт итә, ярата, Рәхмәт әйтәсем килә барлык тамашачыларга. Тамашачыларсыз без артистлар беркем түгел. Сезгә мең рәхмәт. Ришат, син булган бөтен бәйрәмдә шулай дип әйтәләр дә, әйдә бер җыр инде. Әле генә җырлап кердем бит. Ну, монысы ТМТВ телеканалын караучылар өчен. Э, сагындым күзләрең карасын, сагындым елмайган йөзеңне. Әйт әле, әйт әле, җаным дип, мин көтәм шул назлы сүзеңне. Искиткеч Ришат Фазлыәхмәтов татар эстрадасында шундый берәү генә инде ул. Булды монда бер нәрсә өстәргә кирәкми, мин бит инде бетердем шундый матур итеп әйтеп. Булды, ярар. Бик зур рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен, барысы өчен дә. Дуслар, берничә ел радиода эшләгән кеше буларак нәрсәне әйтә алам? Радио ул чын тормыш мәктәбе. Һәм менә бу әйбер микрофон. Ул чын корал. Чөнки әгәр дә син нәрсәндер белмисең икән, әгәр дә синең ниндидер пробелларың бар икән, ул аны икеләтә, өчләтә, зурайтып күрсәтә. Менә ниһаять алар ике бер бөтен. Салават Миннеханов, Гүзәлем. Ничек сезгә бүген сәхнә, ничек тамашачы? Без инде әллә кайчан бу сәхнәне карап торабыз инде Инстаграм буйла э, аша инде. Мәйдан кайчан безне чакырырлар микән? Һәм инде безнең өчен бу зур дәрәҗә. Нәкъ Татар радиосының туган көнендә безне чакырдыгыз. Рәхмәт сезгә. Безнең өчен бу зур дәрәҗә. Салават, туган көн турында сүз киткән икән, 2001 елның 24 августында син нәрсә эшләдең? 2001 елның мин миңа Уяндың. Әйе, миңа калса, мин бу вакытта кич беләнме? Кич белән бу көннең нинди нинди көне иде атаның? Син яхшырак беләсеңдер, мин ул көн елларны бөтенләй хәтерләмим. Мин берәр мероприятие үткәргәнмендер. Безнең инде Азнакайда төнге клуб белән эшли идем, яшьләргә шундый досуг оештыра идем. Бәлки шуның белән шөгыльләнгәнмендер. Һәм менә хәзер бит инде 20 ел үтеп китте. Татар радиосына 20 яшь. Әйтегез әле, менә шушы 20 ел эчендә сезнең тормышыгыз кискен үзгәрдеме? Һәм нәрсәләр үзгәрде? Менә өч зур әйбер. Ну, менә 8 ел эчендә нәрсә үзгәрде икән әйтә алам. Гүзәлем үзгәрде. Яхшы яккамы? А? Яхшы яккамы? Ансын әйтмим. Ансын әйтмим. Шаяртып әйтәм. Ә, Аллага шөкер, без сау сәламәт. Татар радиосының аудиториясе киңәя. Без инде беләбез, Татар радиосы күп кенә шәһәрләрдә 2001 елда кайда гына иде ул, хәзер Татар радиосы кайда һәм аны бөтен дөнья күләмендә беләләр. Шуңа күрә э, без э, Татар радиосы үсә һәм инде без Татар радиосы белән берлектә үсәбез. Ә сез э, гомумән менә Татар радиосында барган хит-парадларда үзегез өчен тавыш биргәнегез бармы? Үзебез өчен? Иң беренче Йолдызлар фабрикасы проекты булганда, анда, әлбәттә, мин, минем дусларым, минем институт, минем шәһәр, минем әнинең районы, әтинең районы һәм аларның күрше-тирә районы бөтенесе минем өчен тавыш бирде. Әлбәттә. Ә менә хәзерге бүгенге көндә кайбер чакта без хит-парадта да чыгабыз, без аны белмичә дә калабыз. Үзегез, Гүзәлем, әйт әле, Кайвакыт радиодан берәр, ну, яратмаган җыр яңгыраса, өзеп куйганың бармы радионы? Сүндереп куйган юк. Дөресен әйткәндә, татар радиосын бик еш тыңлыйм. Андый ошамаган җыр да юк минем. Татар радиосында һәрвакыт матур җырлар җырлана. Теге туйдырган җырлар була. Ул вакытта әз генә тавышын ябып куясың, ләкин барыбер ул җыр туйдырса да, син аны көн дәвамында җырлап йөрисең әле. Ну, минем татар радиосында бар иң яратмаган җырчым. Кем ул? Салават. Кайсысы? А? Кайсысы? Менә синең кырыеңда басып торыш. Әйдәгез татар радиосын туган. Мин үз-үземне тыңлый алмыйм. Мин просто үземне тыңлый алмыйм. Ә Гүзәлемне тыңлый аласыңмы? Гүзәлем минем иң яраткан җырчым. Мин хәтта кайбер чакта менә кайбер җырчыларны карыйм, алар үзләренең җырларын тыңлап, хисләнеп йөриләр. Мин аларга, дөресен әйткәндә, завидую. Мин әйтәм, ай, ничек рәхәт. Мин менә үземнең җырларны тыңлый алмыйм ни өчендер. Ә син беләсеңме, мин шундый әйбер ишеткән идем. Гүзәлдән сора, аның иң яраткан җырчысы кем? Миңа калса бу болай да. Фасыйховтан соң. Әйдәгез, Татар радиосын туган көне белән котлыйк әле. Әлбәттә, без Татар радиосын туган көн белән котлыйбыз. Бик яратабыз, аңарга бары тик уңышлар телибез. Без бүген инандык, Татар радиосының тамашачысы ул аеруча позитив. Чөнки һәр иртә Тамашачылар, тыңлаучылар яхшы кәеф белән көннәрен башлыйлар. Шуңа күрә бүген бары тик яхшы кәеф иде. Уңышлар сезгә, бик яратабыз. Инде туган көн булганда бит инде теге ниндидер нәтиҗә ясыйсың бит инде. Ә Татар радиосының нәтиҗәсе инде ул яңа җырлар, яңа җырчылар. Алар бу елны бик күп булды. Нинди авыр ел булмаса да, барыбер дә җырчылар бик күп һәм инде алар чыннан да шундый гел ни без әкрен генә теге чыксак, алар гел метеор сыман атып бәрә. Бу әлбәттә Татар радиосының эше, ярдәме белән шуңа күрә менә шундый эш сезгә бик зур рәхмәт. Туган көнегез белән, сез молодец, сезне тыңлыйбыз. Гафу итегезме, шәригать буенча тыңлап. Миңа хатын-кызларны тотырга ярамый. Миңа калса шушы урында беләсезме? Ура, ура, ура дияргә кирәк. Әйдәгез. Ура, ура, ура! Рамил Шәрәфиев та бүген полный комплект, шарфлар, кепкалар, микрофоннар. Өч кат кием. Ярар, син чишенмәсәң дә була инде, Рамил. Э, хәзер җәй э, бит инде акрынлап кына узагына якынлашты, шуңа күрә миңа калса нәтиҗәләр ясарга буладыр. Быел Татар радиосында шуның кадәрле күп проектлар, шуның кадәрле күп чаралар үтә, әйе бит? Дөрестән дә, э, һәрбер ел саен, һәрбер сезон саен без проектлар эшлибез һәм мин аның санын алып бара дим. Ләкин быел бу җәйдә мин әлеге саннан киттем һәм буталдым һәм мин санап та бармый башладым. Ни өчен? Чөнки без дөрестән дә бик күп санда Э, проектлар э, тамашачылар өчен ниндидер бәйрәмнәр ясый башлады. Шуларның берсе менә бүгенге кебек э, Казан Моллның террасасында без җәй буе тамашачыларны сөендердек дискотекалар белән. Бүген инде менә яңгыр булуга карамастан без һаман сәхнәдә һәм тамашачы һаман да яңгыр астында булса да бии. Әйе, коеп-коеп җәмәгать яңагына яңгыр яуды, ләкин шуңа да карамастан кеше таралырга ашыкмый. Һәм ничә атна үтте рәттән әлеге дискотека? Ялгышмасам, бу безнең инде җиденче атна. Без ярты җәйне тулаем шушы Казан Мол э, террасасында эшләдек. Э, бер тапкыр мин үз э, практикамда хәтерлим, яңгыр шулай ук явып маташты, куып маташты кешене, ләкин юк, тамашачылар түбә астына кереп торалар да һәм яңадан чигереп чыгалар. Һәм бүген без күреп торабыз, нәкъ тә шушындый ук хәл күренә. Аллага шөкер, менә шундый массалы рәвештә тамашачылар белән үтә безнең бүгенге бәйрәмебез һәм Рамил туган көн булгач, әлбәттә, котлаулар булырга тиеш. Мин теге мәҗлестә дә күп булам бит инде, мин һәрвакыт ниндидер баналь котлаулар ишетәм. Һәм мин шундый ук баналь котлау белән дәвам итәсем килә үземнең теләгемне. Татар радиосының бәхете гомерле, гомере бәхетле булсын. Исән сау булсын. Иң мөһиме дөрестән дә инде уен-көлкене читкә куеп, Татар радиосы Э, камилләшә һәм менә шушы э, камилләшүне дәвам итсен иде. Һәм иң мөһиме безнең тугры тыңлаучыларыбыз бар. Аллага шөкер, менә шушы тыңлаучылар белән без тыгыз мөнәсәбәттә гел алга таба бер-беребезгә көнләшмичә, бер-беребезгә ярдәм итеп яшәсәк иде. Чөнки тыңлаучысыз радио һәм гомумән тыңлаучысыз бернинди эстрада да юк. Шуңа күрә барлык э, тыңлаучыларыбызга, тамашачыларыбызга бик зур рәхмәт. Һәм сезнең барыгызны да 16 октябрь көнне Көтәбез без Татнефть аренада, чөнки Татар радиосының 20 еллык юбилей концерты булачак нәкъ тә шушы э, зур аренада. 16 октябрь Татнефть арена сезнең билетларны ала башласагыз була һәм инде без сезне һәрберегезне шунда көтәчәкбез. Дуслар, без әле дә Казань Мол сәүдә үзәгендә. Инде Татар радиосының бөтен җәе биредә үтте дип әйтсәк тә, мөгаен ялгыш булмас. Чөнки һәр атна саен безнең монда дискотекалар, ачык студияләр булды. Ә инде бүген шушы җәйге сезонга без Туган көнебез белән әлеге зур концерт белән нокта куйдык. Алга таба 16 октябрь Татнефть Аренада иң зур чарада, елның иң көтеп алынган бәйрәмендә, Татар радиосының туган көнендә көтеп калабыз сезне. Мин Назлыгөл Сөнгатова, Шоу-без тапшыруы, исән-имин булыгыз.